Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. Туры эфирда сезне сәламлейм мин Айзилә Батырханова. Шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бүген 8 февраль, пәнишәмбе. Бүгенге көн тарихка нинди кызыклы вакыйгалар белән кирип калган икән? Бу турыда алдагы минутларда. 1724 елның 8 февралендә Петр I буйрыгы белән Россиядә Фәннәр академиясе булдырыла. Биредә илебезнең үсешенә зур өлеш керткән Михаил Ломоносов, Иван Павлов, Дмитрий Менделеев кебек данлыклы фән эшлеклеләре чыга. 1999 елдан алып 8 февраль Россиядә фән көне буларак билгеләп үтелә. 1837 елның 8 февралендә Петербург шәһәрендә бөек рус шагыйре Александр Пушкин һәм француз офицеры Жорж Дантес арасында дуэль була. Әлеге дуэль аркасында 37 яшьлек Пушкинның гомере өзелә. Пушкин иҗатын өйрәнүчеләр Дантес белән каршылык Пушкин тормышында аз дигәндә 21-нче дуэль була дип саный, һәм азагы бик үкенечле була. 206 ел элек дөньяда беренче тапкыр полиция хезмәткәрләре эзләү эшләрендә этләрне кулланалар. Безнең илдә этләр беренче тапкыр сокчылык өлкәсендә, соңыннан полициядә 19 гасырда хезмәт итә башлый. Бүген Россия фәне көне дип әйттек. Бу көнне без үз эшенә бирелгән, белемгә сусаган һәм хакыйкатьне эзләүгә тугры хезмәт итүче һәммә кешене олылыйбыз. Россия фәне ел язмасына безнең якташларыбыз Николай Лобачевский, Николай Зинин, Александр Бутлеров, Александр Арбузов, Евгений Завойский, Карл Фукс, Шихабетдин Мәрҗани, Каюм Насыйриның исемнәре алтын хәрефләр белән язылган. 2024 елда да Татарстанда фәнни-технологик үсеш елы дип игълан ителде. Димәк, фән үсешенә игътибар тагын да артачак дигән сүз. Үзебезнең татар егетләре фәнгә зур өлеш керткәндә күңелдә улуг, горурлык хисләре арта. Чүпрәле районы татар бизнесы авылында туып үскән Нияз Хисмәтов бүгенгесе көндә техник фәннәр докторы, Россия Федерациясының мактаулы машина төзүчесе, Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалык хезмәткәре. Быел ул үзенең 70 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Нияз Зәйнулла улы Хисмәтов бар гомерен фәнгә багышлаган шәхес. Аның эшчәнлегендәге мөһим юнәлеш бөртекле ашлыкларны тирән биологик ысул белән эшкәртү. Орлык эшкәртү буенча Татарстан белән Кытай арасындагы зур проектларга шул вакытта нигез салына. Нияз Хисмәтов үрдерелгән орлыклардан үсемлек сөте ясый торган биопроцессор уйлап таба. Галимнең горурлыгы булган ачыш Россия патентына һәм халыкара патентка ия була. Тимер сыер биопроцессорны үз сызымнары, исәпләүләре белән Кытайга барып эшләтә Нияз Зәйнуллович. Гомумән алганда Нияз Хисмәтов Кытайда 5 ачышы теркәлгән техник фәннәр докторы. Тенденцияда беген үзе үстергән продукцияны, ул хуҗалык продукциясын үз куллары белән эшкәртәләр. Яна шул ук авылда, шул ук районда күп перерабатывающие предприятиялар бар. Без әздән башлап булса да, үзләре үстергән продукцияны аны эшкәртсәләр, шунда ук. Алар беренчедән берләр иде, күрерләр иде, сыйфатлы кирәк базирна. Анда удобрениесында санап кына салырга, гербицидлар применятмәскә дип әйтә ул кеше. Үз күзе белән, мин бит шуны ичәм, шуны ашаячакмын мин аны дип. Бик авыр задачалар түгел. Менә минем бу растительное молочко дигән инде безнең үстергән орлыклардан аларны үретеп ясалган экстракт зерна бик зур сыйфатлы һәм бик кирәк әйберләр. Моны инде минем генә түгел бу заслуга. Мин аны австралийский лауреат Нобелевской премии генетиклар эшләрен карадым. Японец лауреат Нобелевской премияның окно питания дигән изучать итеп, итальянцларның нинди матдәләр табып бу иммунная система кешенең күтәрергә генетически цепне саклап калырга икәнлеген укып, битенесен бергә кушып уйлап карадым да, оказывается, H-ступеньне биоперерабатывающий тезеп була икән машина дип.
Ул машинаны мин бүгенге көндә изобретение язып, Берлинга барып, Европада регистрация ясадым, Россиядә регистрация ясадым, һәм Женевага ебәреп, Женевада регистрация ясадым, немец теленә әйләндердем. Менә бу сыйклык, бу химический состав менә бу сыйклыкның кешенең каны белән бер төрле. Аның дозасы бер төрле. Татарстаныбызда шуны тәгә, мин аны даже национальный продукт дип атар идем үзебезнең татар халкы өчен. Чөнки аны хәлал иттереп үстергә бернинди җитезгән авырлыгы юк. 5 көн сырсыты кебек, менә сауган сырсыты кебек, 5 көн артык сакланмый. Һәм без иренергә тиеш. Аны бүген ясадык та, бүген кешенең стеленә китереп куярга. Андый возможностьлар бүген бар. Менә бөтенесен бергә кушып, тракторыннан тотынып, переводкасына кадәр, хранениесе, упаковкасына кадәр үзебездә ясап була. Комплект эшләрен алыйк, Китайдан алыйк, Германиядан алыйк, бик каты кирәкләрен комплектта иттек. Әмма ләкин үзебезнең кулыбыз белән, үзебезнең халкыбыз белән без ул техникаларны җыйып та һәм авылларыбызга җиткезик. Менә бу фәнгә һәм укуга мин яшьтән үк тартылдым һәм Аллага шөкер, ул мине зур уңышларга җиткезде һәм үземнең тормышымда бик күп җирләрдә укып, бик күп әйберләрне белеп, мин инде тырыштым аларны җиргә җиткезергә. Үзебезнең халкыбызга җиткезергә, үзебезнең Татарстаныбызда эшләргә. Мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Бәхетле булу өчен ир-ат беренчедән һөнәрле, икенчедән укымышлы булырга тиеш. Шуның өстенә яраткан эше, гаиләсе, балалары булу шарт. Шул вакытта ул үзе дә, гаиләсе дә бәхетле була ди Нияз Хисмәтов. Яшьлек тормышның иң матур, дәртле чагы. Күпләрнең бу вакытны сузасы, тәмен белеп каласы килә. Яшь чакларның бу матур вакытның кадерен белик, дуслар. Шуларны тотып аласың. Яшьлек гомерләр бик тиз үтәләр шул. Яшь көенчә килә каласың.
Кадерле тамашачылар, әле генә без Мингазов бенд төркеме егетләре башкаруында Салават Фәтхетдиновның «Ак болытлар» җырына кавер тыңлабыздык. Чыннан да хәзерге заманда кавер сүзе киң кулланылышка кирип китте. Төрле бәйрәм мәҗлесләрдә кавер төркемнәр чыгыш ясый һәм алар инде безнең йөрәккә үтеп кергән җырларны яңача башкара. Россиядә беренче татар кавер төркеме Мингазов бенд. Бу егетләр эстрадабыз җырларына яңа сулыш өрә һәм бик тиздән аларның тәүге концертлары. Мингазов кавер төркеме егетләре бүген студиябыз кунаклары. Исәнмесез егетләр, хуш килдегез. Ничек кәйфләрегез, ничек хәлләрегез? Бик зур рәхмәт, барда яхшы, хәерле көннәр, хөрмәтле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Әлбәттә инде сезнең хәзер көннәр бик кызу узадыр, чөнки сез тәүге концертыгызга әзерләнәсез һәм ул 13 февраль көнне узачак. Шул турыда сөйләп китик әле. Безнең алды ел эчендә бу инде беренче шундый грандиоз масштаб концерт, пирамида концертлар залында үтәчәк. Булачак, Алла бирсә, 1000 ярым кеше. Оештыручы Айрат абый Ильясов. Кунакларга килгәндә инде бик күп кунаклар була, чакырылган кунаклар, бик күп артистлар һәм барлык тамашачыларга миңа калса бу инде бер югалмас хәтер булып калыр әлеге концерт. Аңлашылды. Менә 6 ел дип әйтеп китә башладың син, Ильяс. Чынлап та 6 ел эчендә сез төрле бәйрәмнәрдә, мәҗлесләрдә күрендегез һәм инде популярлык казандыгыз. Тарихына әйләнеп кайтыйк әле. Менә бу кавер төркеме кемнең идеясы булды аны туплау, ничек барлыкка килде ул? 18 елда барлыкка килде әлеге проект. Безнең инде беренче чыгышыбыз булды 1 сентябрь Ильнасы фильм туенда. Ничек истәлекле булып калган әйме? Һәм шуннан соң инде Мингазов проектын гомумән ул вакытта әле Ильяс Мингазов иде. Гомумән татар проекты, менә гомумән татарча җырлый торган проект ул вакытта юк иде бит инде. Хәзер дә әле күтәрелеп кенә килә. Без инде шушы проектны егетләр белән үстерергә булдык. Димәк, инде идея авторы син үзең булдың? Юк, мин инде солист, инде безнең ул вакытта булды продюсер, ул инде вакытында шу проектны күтәрде. Ильяс безнең солист, Рүзәл Зияддинов, ул безнең инде шушы кавер төркемнең баянчысы. Әле синең уйнавыңны без шулай тыңлап китербез, Рүзәл. Менә сез без инде әйттек, кавер төркеме булгачтан сез инде төрле безнең инде эстрадабыз җырчыларының җырларын башкарасыз. Менә моңа җырчылар үзләре ничек карый? Шелтә белдерүчеләр бармы? Яисә киресенчә, юк, минем җырларны шулай популярлаштырганыгыз өчен рәхмәт сезгә дип сүзләр әйтәләрме? Менә нәрсәләр? 6 ел дәверендә менә андый җырчыларның берсенең дә минем җырны җырламагыз дип безгә нашар сүзләр язганы булмады. Киресенчә булды шундый җырчылар безнең җырны башкарга уйламыйсызмы дигән тәкъдим белән чыккан кешеләр булды безгә. Бик яхшы. Димәк, инде алга таба аларның да җырларын башкарырсыз. Күз күрер. Ничек булып бетерә. Шунысын әйтергә кирәк, сезнең бит әле менә башка кешеләр җырларын гына җырлап калмыйсыз, сез бит әле үзегезнең дә җырларыгыз өстендә эшлисез, әйеме? Авторлар белән сөйләшеп, менә яшьләр өчен бигрәк тә инде андый җырлар күңелләренә хуш килә. Сөйләп кит әле, Ильяс, нинди җырлар яздыгыз инде сез? Бу инде экспром гына булды. Ни өчен дигәндә, тамашачылар һәрвакыт сорый иде: Ильяс, кайчан менә үзегезнең җырларыгызны башкарасыз дип, чыгарасыз дип. Без инде беренче җырыбызны кызыгыч гына керттек. Ничек кабул итер халык. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт тамашачыларга, бик яхшы кабул иттеләр. Һәм инде алга таба да шул проектны кавер җырлар белән һәм инде авторский җырлар белән барларга исәп. Аңлашылды. Менә үзегезнең җырлар дип әйттек без, бик матур җырыгыз бар. Әйдәгез әле шуның бер үзеген тыңлап китик. Шулай биеп утырабыз без һәм инде әлбәттә егетләр, сез инде килгәч тә без инде берәр матур җыр белән дәвам итик әле бүгенге эфирыбызны.
Афәрин. Рәхмәт бик зур егетләр. Ильяс Минхажев һәм Рүзәл Зияддинов, Мингазов кавер төркеме егетләре. Егетләр, менә инде кавер төркеме дигәчтен күпләр күз алдына китерә теге бик дәртле шундый кызу җырларны сез менә шуңа яңа сулыш өрәсез дип. Ә мин карап карадым, менә сезнең репертуарыгызны барлап чыктым. Сездә бит менә салмак җырлар да бар, әйме, шулай юк инде, шулай ук кызу җырлар да бар. Һәм күбрәк хәзерге вакытта сез ничектер халыкчан җырларга борылыш ясагансыз, әйме? Нәрсә белән бәйле булды бу? Гомумән алганда безнең репертуарда 80-ннән артык җыр бар. Безнең инде яшь чамасы буенча 12 яшьтән 80 яшькә кадәр тупланган җыр тамашачылар өчен безнең бар. Габдулла Рахимкулов репертуарыннан Беренче мәхәббәт, Идел буе каеннары, шулай ук яшьләргә туры килә торган Миңа син генә кирәк, яраткан җыры. Һәм иң мөһиме безнең бит инде ни өчен бу кавер төркем барлыкка килгән. Бүгенге көндә яшьләр, балалар татар җырларын бик тыңламыйлар, гомумән татарча сөйләшмиләр. Һәм без күбрәк заманча иске җырларга яңа аранжировка төреп, инде менә яшьләргә күрсәтәбез килә. Менә шундый да җырлар бар. Менә татар халык җырлары. Матур җырлар бит. Җыр яшәргә тиеш. Әлбәттә, бик дөрес сүзләр. Ильяста бер тапкыр концертыңа әйләнеп кайтыйк инде. Димәк, 13 февраль көнне сезнең Пирамида концертлар залында беренче тәүге концертыгыз булачак, әйме? Барлык тамашачыларны чын күңелдән чакырып калабыз. Инде рәхәтләнеп җырлап алыйк, биеп алыйк, күңел ачып алыйк. Көтеп калабыз барчагызны. 18:30-да башлана. Бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, егетләр. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, бүгенгә шулар иде. Һәр барчагызга матур көн теләп, сезнең белән саулашабыз, исән имин булыгыз. Тапшыруыбызны без шулай ук Мингазов кавер төркеме башкаруында җыр белән тәмамлыйбыз.